Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина олғатыба койбір темалар турында кыскача. Рентген-хирурглар яңа сул кулланып операция ясаганнар. Ошыгыч медицина ярдәме хастаханасы табиблары куркыныч диагнозлы иротны гомерен саклап калганнар. 6 яшьлек малайны сөендереп сюрприз ясаганнар. Малай ни турыда хыялланган. Ошыгыч медицина ярдәме хастаханасы табиблары куркыныч диагнозлы иротның гомерен саклап калганнар. Рентген-хирурглар иротка яңа ысул кулланып операция ясаган. Традицион процедура тромбларны махсус прибор белән эритү урынына бутта тишек аша венага баллонлы катетер керткәннәр. Пациентны уникаль коткару учрагы турында толырак калдагы минутларда сөйләрбез. Вечером мой сын услышал, у меня была тяжелая отышка. И он сразу незамедлительно вызвал скорую помощь. Скорая помощь приехала через 15 минут. И сразу меня взяли, увезли в больницу. Ират ошыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә авыр хәлдә эләккән аңарга үпкә артерияләренең тромбоэмболиясы диагнозын куйганнар. 45 яшькә кадәр Ират спортлы тормыш рәвеше алып барган. Озак вакыт табибларга ярдәм сорап мөрәҗәгать итмәгән. Ниндидер мизгелдә ул аякларында авырту һәм тыны кысылуны сизде. Моннан тыш веналарның варикозлы киңәюе барлыкка килгән. Было выявлено у пациента тромбоэмболии легочных артерий. А в чем это заключается? В том, что тромбы, мигрировавшие из других отделов сердечно-сосудистой системы, попали в сосуды легких и полностью закупорили их и прекратили кровоток по сосудам легких. Это же состояние жизнеугрожающее, приводящее к высокой летальности. Поэтому действовать надо было очень быстро. Тромбаларны махсус препарат белән эритүнең традицион методы бөтен кешегә дә туры килми. Бу Владимир Герасимовка да кагыла. Вакытны әрәм итмәс өчен ошыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары тромбаларны алуның яңа катетерлы ысулын кулланганнар. Ул хәзер алдынгы алым булып тора. Была проведена катетерная деструкция тромбов в легочных артериях с последующей аспирацией. То есть здесь вот мы можем видеть наличие флотирующего тромба в легочной артерии, да. Дальше мы провели ему баллонную ангиопластику с аспирацией, то есть с удалением этих тромбов с помощью специальной системы. И по результату мы уже получили вот такую вот хорошую картину, когда у нас сосудистая сеть вся проходима. Куркыныч авыруларны вакытында ачыклау өчен даими рәвештә диспансерлаштыру узарга кирәк дип искә төшерә табиблар. В плане профилактики необходимо проходить плановые диспансеризации, если это возможно, да, там, то есть все это выявлять на ранних стадиях, соответственно, это лечить на тех этапах, когда это еще может вылечиться и не привести к таким осложнениям. По факту вот такая патология, она является результатом, ну, как бы не своевременного лечения, не своевременного обращения в клинике. Хәзерге вакытта пациент инде өенә чыгарылган, хәзер ул реабилитация уза. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Рөстәм Миңнеханов батырлар Татарстан геройлары программасында катнашырга чакырды. Ул Россия президенты Владимир Путин кушуы буенча гамәлгә ашырыла торган геройлар вакыты федераль программасының аналогы. Хөрмәтле махсус хәрби операция ветераннары һәм анда катнашучылар, сезнең батырлар Татарстан геройлары программасында актив катнашуыгызга исәп тотам. Ул Татарстанның һәм илебезнең киләчәк үсеше, чәчәк ату өчен сезнең идарә итү потенциалыгызны һәм лидерлык сыйфатларыгызны ачарга тиеш диде Рөстәм Миңнеханов. Программаның максаты махсус хәрби операциядә катнашучылар һәм ветераннар арасыннан Татарстанда дәүләт һәм муниципаль идарә системасында, шулай ук башка өлкәләрдә үз потенциалын гамәлгә ашыру мөмкинлеге алачак перспектив җитәкчелек командасын формалаштыру һәм аны әзерләү. Тулырак мәгълүматны сез экраннарда күренгән сылтама аша узып белә алачаксыз. 6 яшьлек малайны сөендердек. Шалда Илнарга көтелмәгән күңелле сюрприз ясадылар. Аның безнең телеканал аша сугышчыларга сәлам тапшыру хыялы булган. Малай үзе махсус хәрби операция барышында хәрби бурычларны үтәгәндә һәлак булган хәрби хезмәткәрнең улы. Әлбәттә, безнең төшерү төркеме малайның хыялын тормышка ашырырга булды һәм без аның янына кунакка үзебез генә бармадык. Бу хакта алдагы минутларда.
Здравствуйте, вот нас встречает настоящий солдат. Да. И мы привели в гости настоящего солдата. Ильнур? Инал. Очень приятно. Это тебе? Спасибо. Елена белән Илнарга бары тик төшерү төркеме генә киләчәк дип әйттеләр. Шуңа күрә алар үзләренә кунакка артист кушаматлы хәрби хезмәткәрнең килүен һич тә көтмәгән иде. Хәзер ватанны саклаучы ялда ул әтисе махсус хәрби операциядә һәлак булган малайга ярдәм итәргә булды. Бала анисе белән бергә әтисенең сугышчан иптәшләренә гуманитар ярдәм җыярга тели һәм аның безнең телеканал аша аларга сәлам тапшыру хыялы булган. Я хочу передать привет всем и хочу поздравить наших солдат с Днем защитником Отечества. Мой папа погиб на войне, защищал нашу родину. Я помню и горжусь. И я знаю, что Россия победит. И мы хотим, чтобы мир был над головой, потому что война никому не нужна. 6 яшьлек Илнарның ихлас сүзләреннән артист кушаматлы хәрби хезмәткәр күз яшьләрен тыя алмады. Малай аны тынычландырырга булды һәм сугышчыны кочаклап алды. Тынычлангач, Илнар белән хәрби хезмәткәр бергә күңелле итеп уйный башлады. Есть замечательная пословица: не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Вот именно от друзей мы узнали о том, что у нас здесь есть такая семья, в которой воспитывается ребенок. Папа у этого ребенка погиб на СВО. Мы решили посетить эту семью, мальчику вручить подарок и немножко с ним пообщаться. Зашел в магазин с игрушками обычными и купил для будущего, возможно, военнослужащего военные игрушечки. Небольшой КАМАЗ, солдатиков. Но пусть лучше война всегда будет вот такой для этого ребенка. Хәрби хезмәткәр аларны Россиянең яңа төбәкләрендә дә балалар ничек каршы алуы турында сөйләде. Что там вот детей наблюдаешь, там тоже есть маленькие дети, и часто их видишь, и как они там живут, ну, на самом деле не хочется такого вообще ни для одного ребенка вообще в мире. Проезжая на машине, очень много кто прям вот с радостью на глазах машет, еще что-то, ну, очень тяжело говорить, наворачиваются слезы от таких моментов. Улына шундый игътибар күрсәтүдән Илнарның әнисенең дә күңеле нечкәргән иде, бигрәк тә ана улының һәм хәрби хезмәткәрнең бергәләп уйнау мизгеле нык тәэсир итте. Малай өчен бу тема бик якын битте Елена. Каждый день у него детская войнушка, отцовская фуражка, игрушечный автомат, солдатики. Не пропускает военные фильмы, внимательно смотрит все новости с передовой, переживает, когда это все уже закончится. Он тоже загорелся желанием отправить видеообращение, посылку, письмо. И благодаря вашему каналу мечта ребенка сбылась. Илнарның тагын бер хыялы әнисе белән сугышчыларга посылка җыю һәм хат язу. Ул аларны әтисе хезмәт иткән полкка җибәрергә тели. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Алда 23 февраль сез яраткан кешеләрегезне нәрсәләр белән сыйларга һәм үзегезне ничек сөендергә белмисезме? Ерак көнчыгыш иң тәмле затлы диңгез ризыкларының чын хәзинәсе. Аларны сынап карау өчен Камчаткага очу мәҗбүри түгел. Барысында Яршоллыда 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонда сатып алырга мөмкин. Ерак көнчыгышның диңгез бүләкләре тәмле һәм файдалы. Барысында яраткан балыгы Сөләйман балыгы патша бикәсе Чавыча. Аның ите сусыл, майлы, авызда эреп тора торган. Ярминкәдә шулай кижуч, гарбуша, нерка, кита, эскалар, акбалык, иваси, алабуга, кальмар, палтус, скумбрия бар. Алар барысы да табигый яшәү тирлегендә экологик чиста һәм үтә күренмәле сулыкларда тотылган. Сайлау өчен ассызлы, салкын һәм кайнар су белән ысланганнары бар. Бердә шулай ук Камчаткадан кызыл уылдык та алырга була. Балыкны да, кызыл уылдыкны да тундыргычта сакларга мөмкин. Аның барлык файдалы үзәкләре дә сакланып калачак. Шуның өчен дә ярминкәгә рәхим итегез. Сезне 32-нче комплекста Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонда көтәләр. Үзегезне ерак көнчыгышның затлы диңгез ризыклары белән сөендергә өлгерегез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булагыз.
Выбираете, где отдохнуть? Вас ждут прекрасный отдых, профессиональное лечение и море удовольствия в санатории Шифаласу и Жминводы. Республика Татарстан, Менделеевский район. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королева лососевых рыб, красная икра, царская рыба. Все от производителя. С 17 по 22 февраля. ТЦ Грин. Остановка Глобус. Все для стильного ремонта в дом стиля. Качественный ламинат, прочный кварц-винил, красивая плитка, межкомнатные двери. Обои европейского качества. Весь февраль скидка до 30%. Улица Машиностроительная, 39/4.